إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين فإن خير الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Ғаләмнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча мактауларыбыз, улуглауларыбыз, хәмд сәнәләребез булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насип әйләсә иде. Аллаһ Тәгалә Раббыбыз әгәр дә кемне дә булса рәхмәте белән туры юлга күндерсә, аны беркем дә бүтән адаштыра алмас. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә Раббыбыз кемне дә булса гаделлеге белән туры юлдан яздырса, аны инде беркем дә туры юлга кире күндерә алмас. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтте: "И иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый курку белән куркыгыз, тәкъвалы булыгыз һәм бары тик мусульман булып кына үлегез" диде. Икенче бер аятында әйтә: "И кешеләр, сезләрне яраткан, халык иткән Раббыгыздан куркыгыз. Ул сезне бер кешедән яратты, аннан иптәше хатынын барлыкка китерде. Һәм алар икесеннән дөньяга күп ирләрне һәм хатыннарны чәчте. Бәлки бер-берегездән Аллаһ хакы өчен дип сорыйсыз. Шул Аллаһның ачуыннан, шулай ук туганлык җепләрен өзүдән сакланыгыз. Дөрестлектә Аллаһ сезне күзәтеп торучыдыр. Әмма бә'д, мөхтәрәм җәмәгать, без шушы хәзерге вакытта үзара сөйләшкәндә еш кына бәрәкәт сүзен искә алабыз. Берәр кардәшебезнең баласы туса, бәрәкәтле изге бала булсын дип дуга кылабыз. Әгәр дустыбыз нинди дә булса әйбер сатып алса, бәрәкәте белән булсын, куанып яшә дип теләкләр белдерәбез. Һәм хәтта яшьләребез дә еш кына баракаллаһу фика дигән сүзләрен ишетәбез. Аның мәгънәсе Аллаһ сиңа бәрәкәт бирсен дигән сүзләр. Ягъни бәрәкәт гомумән безнең тормышыбызда еш ишетелә торган сүзләрнең берсе. Әмма ләкин нәрсә соң ул бәрәкәт? Аны тотып карарга буламы? Кайдан килә ул? Кем бәрәкәтне бирә? Дигән сорауларга шушы хутбәдә җавап бирергә тырышырмын. Һәм бәрәкәт сүзенең мәгънәсе, мөхтәрәм җәмәгать, арту һәм үсү дигәнне аңлата. Һәм шулай ук кайсы бер галимнәр бәрәкәт сүзен барака дигән фигыльдән барлыкка килгән дип әйтәләр. Ягъни утырды, тынды дигән сүз. Һәм барака дигән фигыльне галимнәр инде күпчелек диягә карата кулланалар. Чөнки дия утырса, ул бер селкенми. Шулай бит, аны кузгатуы авыр. Аны әтә дә алмыйсың, төртә дә алмыйсың, утырды икән, тып-тыныч селкенмичә утыра. Һәм шуңа күрә шушы барака сүзенең әгәр дә без шәргый мәгънәсен карасак, ул мәгънәсендә Аллаһ Раббыбызның игелеге иңүен күрербез. Һәм Аллаһ Раббыбызның игелеге, рәхмәте
дәвамлы булганлыгын аңлатуын күрербез, мөхтәрәм җәмәгать. Ягъни бәрәкәт нәрсә ул? Аллаһ нинди дә булса эшкә яки вакыйгага бәрәкәт бирсә, ягъни шушы эштә, шушы вакыйгада Аллаһ Тәгаләнең шушы бәхетне бирүе, бәрәкәтне бирүе һәм шул игелекнең дәвамлы һәм бетмичә булганлыгын дәвам итүен аңлата. Һәм шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз биргән бәрәкәтне сорау ул җәмәгать зур изгелек булып санала. Бәрәкәтне сорап дуа кылу, бәрәкәтне сорау ул җәмәгать һәммәсе зур изгелек. Үзең өчен, кардәшләрең өчен, аларның гаиләләренә, аларның мал-мөлкәтләренә, байлыкларына бәрәкәт сорау бездән таләп ителә торган яхшы гамәл булып тора. Һәм шулай ук ислам дине галимнәре әйтәләр, бәрәкәт ул күзгә күренми торган мәгънәви әйбер дип әйтәләр. Бәрәкәтне тотып карап булмый, аны иснәп карап булмый. Әмма ләкин бәрәкәтнең булганлыгын яки булмаганлыгын бик яхшы сизеп була. Кайсы бер вакытта кеше зур-зур акчалар эшли, зур-зур керемнәр, табышлар ала, әмма ләкин аның рәхәтен, бәхетен күрми. Ул ничек иттереп керде, шулай ук тиз иттереп чыгып та китә. Һәм шуңа күрә кайсы бер вакытта Аллаһ сакласын, кемнеңдер гаиләсендә, балаларында бәрәкәт булмауы да күренә. Әдәпсез, тәртипсез, холыксыз, намаздан кашып йөри, изгелекләр кылмый. Бу әлбәттә балаларында бәрәкәт булмаганлыгын күрсәтә. Яки гаиләсендә, мәсәлән, тату, тыныч кына яши алмый, ызгышлар, талашлар, җәнҗаллар. Һәм шуңа күрә һәммәсе дә бәрәкәтнең булмаганлыгына, игелекнең килмәгәнлегенә бер күрсәткеч булып тора. Һәм шулай ук капма-каршы мисалларны китерсәк, шулай ук кешенең милкендә нинди дә булса әйбер, машинасы булсынмы, инструменты булсынмы, кайсы бер вакытларда бик закка җитә. Бер ватылмый, кеше рәхәтен күрә, күп эшли, күп куллана, шулай бит, шушы инструменты аңа һаман хезмәт итә. Менә бу җәмәгать бәрәкәтле булганлыгын күрсәтә. Һәм шулай ук сатып алган ашамлыклар, азык-төлекләр кайсы бер вакытта күп җитә. Үзең туйнасың, гаиләң туйна, ул һаман бетми. Һәм шуңа күрә бу да шушы бәрәкәтнең булганлыгын күрсәтә. Шулай ук гаиләдә, мөхтәрәм җәмәгать, изге баланың бәрәкәтле булганлыгы ул җәмәгать әти-әнисе исән булганда да, әти-әнисе вафат булгач та сиздерә торган бәрәкәте булганлыгын күрсәтә. Һәм бу кеше изге бала әти-әнисен кадерләп, хөрмәтләп, тирән картлыкта да уф дип йөри, кулларына күтәреп йөри. Ата-анасы вафат булганнан соң да аларны онытмыйча, дугаларында искә алып, һәр вакыт әти-әнисенә Раббысыннан хайр, фатиха сорый, изгелекләр сорый, тәүбә, истигъфар кыла. Һәм менә бу җәмәгать изге баланың бәрәкәтле булганлыгын күрсәтә. Һәм шуңа күрә бәрәкәт мәгънәви әйбер. Кул белән тотып карарга булмый, әмма ләкин кешегә бик яхшы сизелә торган әйбер. Бәрәкәтне кем бирә дип сорасагыз, әлбәттә бәрәкәтне бирүче ул Аллаһ Тәгалә Раббыбыз. Бәрәкәт Аллаһның бер бүләге, бер рәхимлеге булып тора. Һәм Аллаһ Раббыбыз кемгә тели, шуларга бәрәкәтен бирә. Аллаһ Раббыбыз Фатир сүрәсендә әйтә: "Ма яфтахиллаху лин-наси мин рахматихи фала мумсика лаху ва ма юмсик фала мурсила лаху мин ба'ди." Аллаһ Тәгалә Раббыбыз әйтә: Аллаһ кешеләргә ача торган рәхмәтен беркем дә тыя алмас дип әйтә. Ләкин Аллаһ тыйганны беркем дә Аллаһтан башка бирә алмас ди. Һәм шуңа күрә Аллаһ Раббыбызның рәхмәте, игелеге, файдасы, ярдәме Аллаһ бирсә генә була. Бәрәкәт Аллаһ Раббыбыз насыйп итсә генә була. Аллаһ Раббыбыз бирмәсә, бүтән беркем дә нинди генә изге кеше булмасын, нинди генә хәерле фәрештә булмасын, Аллаһ Раббыбыздан башка берничек тә бирә алмаслар. Һәм икенче бер сүзләрдә, Коръәннең икенче бер аятында Аллаһ Раббыбыз Гайса пәйгамбәрнең сүзләрен китерә. Ул аятта бәрәкәт Аллаһ тарафыннан гына булганлыгы һәм Аллаһның бүләк икәнлеген күрсәтә. Аллаһ Раббыбыз әйтте, Иса алейһиссаламның сүзләрен китерә: "Ва джа'алани мубараkan aynama kuntu
Һәм бу аятның мәгънәсе, һәм ул, ягъни Аллаһ мине кайда гына булсам да мине бәрәкәтле кылды дип әйтә Гайса пәйгамбәр. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ ул Аллаһ кына ди. Мине кайда гына булсам да бәрәкәтле итеп кылды дигән сүзләре Аллаһ Раббыбыздан гына килә торган инде бәрәкәт булганлыгын күрсәтә. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, бәрәкәтне бирүче ул миндә түгел. Ул шушы мәчетнең имамы Юсуф хәзрәттә түгел, ул мөфти хәзрәттә түгел, мөхтәрәм җәмәгать. Хәтта зур галимнәр дә бәрәкәт бирүчеләр түгел. Бәрәкәтне Аллаһ Тәгалә Раббыбыз, шушы бөтен галәмнәрнең бөек Раббысы Аллаһ Тәгалә бирүче. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, үз эшләреңә, гаиләңә, бөтен булган әйберләреңә бәрәкәт сорыйсың килә икән, кемнән сорарга кирәк? Аллаһ Тәгалә Раббыбыздан сорарга кирәк. Һәм бәрәкәтне ничек алырга? Ничек иттереп бәрәкәткә ия булырга дисәгез, газиздин кардәшләрем, бәрәкәт ул Аллаһ Тәгаләнең бер бүләге. Һәм Аллаһ Тәгалә риза булган, һәм ул ярата торган гамәлләр яки сүзләр аша гына насип була. Гөнаһлы эшләрдә, мөхтәрәм җәмәгать, бер бәрәкәт тә юк һәм бер кашан да бирелмәячәк. Һәм шуңа күрә кайсы бер вакытта ишетергә туры килә шундый сүзләрне, кемдер мәсәлән, анда гөнаһ эшләгәндә, урлаганда бәрәкәтле булса иде, ни булса иде дип теләүчеләр бар мәсәлән. Җаһил, әлбәттә, наданнар. Әлбәттә, инде Аллаһ Тәгалә Раббыбыз хакында тулы гыйлеме булмаган кешеләр генә шулай әйтәләр. Кайсы берләре мәсәлән, инде башка нидә дә булса эшләрдә бәрәкәт сорап, шушы эшем уңса иде, шушы эшем барып чыкса иде дип мәсәлән, нидә дә булса кеше арасына керәләр, кеше хакына керәләр, кеше мал-мөлкәтен җәберләп, зулымлык белән алалар, мөхтәрәм җәмәгать. Әлбәттә, гөнаһ эшләрендә бер бәрәкәт тә юк һәм бер кашан да булмаячак. Аллаһ Раббыбыз А'раф сүрәсендә әйтә: "Валау анна ахлал кура аману ваттaqaw لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون." Аллаһ Тәгалә әйтте, әгәр авыл һәм шәһәр җирләрендә яшәүчеләр иман китереп тәкъвалы булган булсалар, без аларга күкнең һәм җирнең бәрәкәтләрен ачыр идек дип әйтә. Ләкин алар моны ялган дип санадылар, һәм шуңа күрә без аларны кәсеп иткән эшләре өчен газап белән тотып алдык дип әйтә Аллаһ Тәгалә Раббыбыз. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә бәрәкәтне кайчан аша, кайчан насыйп итә? Әгәр дә иман китерсәләр һәм тәкъвалы булсалар. Иман китереп, галәмнәрнең бердән-бер Раббысы, бердән-бер ризыкландыручысы, бердән-бер барлыкка китерүче, гыйбадәткә лаеклы булган бердән-бер зат Аллаһ Тәгалә икәнлегенә иман китерсәләр, һәм шул Аллаһ Раббыбызның ачуыннан сакланып, тәкъвалы булсалар, фәрештәләргә, пәйгамбәрләргә, изге китапларга, кыямәт көненә һәм тәкъдиргә иман китерсәләр, шул вакытта, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә Раббыбыз бәрәкәтен насыйп итә. Һәм шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз, әгәр дә шушы ике әйберне үтәсәң, күкләрнең һәм җирләрнең бәрәкәтен ачырмын дип әйтә. Аллаһ Раббыбызның милке киң. Аллаһ Раббыбыз бер нәрсәгә дә мохтаҗ түгел. Һәм шуңа күрә без Аллаһтан нинди генә нигъмәтне сорасак та, нинди генә дуга кылсак та, нинди генә әйбер таләп итсәк тә дугаларыбызда, Аллаһ Тәгаләнең мөлкеннән, Аллаһ Тәгаләнең милкеннән бу бер тамчыга хәтле дә аның байлыгын киметмәс, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә, димәк, бәрәкәтне җәлеп итүче эшләр, изгелекләр булырга тиеш. Аллаһ Раббыбыз риза булган гамәлләр булырга тиеш. Һәм шуларның берсе, әлбәттә, зикр итү. Әлбәттә, Коръән уку, Аллаһ Тәгаләне хәмд сәнәләр белән мактап искә алу, һәммәсе дә бәрәкәтне җәлеп итүче сәбәпләр булып тора. Һәм инде әлбәттә, бәрәкәтне җәлеп итүче иң зур сәбәп ул мөселманның намазы булып тора. Шулай ук туганлык җепләрен саклау, ата-анаңа кадер хөрмәт күрсәтү, бөтен кешеләргә файда китерү, ул җәмәгать бәрәкәтне китерүче сәбәпләрдән булып торалар. Хәләл ризыкларны ашау, харам ашамлыклардан сак булу, ерак булу, ул шулай ук җәмәгать бәрәкәткә китерә.
шулай ук гөнаһлардан саклану, Аллаһның ачуына илтә торган урыннардан ерак булу, һәммәсе дә бәрәкәтне җәлеп итә. Икенче яктан, гөнаһ эшләү, Аллаһ Раббыбызның ачуына юлыгу бәрәкәтне киметә һәм бөтенләй бетерә. Изгелек эшлисең икән, бәрәкәтең арта, була, появляется. Изгелегең юк икән, гөнаһларың арта икән, бәрәкәтең дә кими һәм югала. Һәм шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям бер мисал китерде. Әгәр дә сату алучы дип әйтә, сатучы һәм сатып алучы икесе бергә очрашып, шушы сату алу эшләрендә алдашсалар бер-берсенә ялганласалар, Аллаһ илчесе әйтте, аның шушы товары дип әйтә, сатып алган товарны бетерә ди, менә шушы алдавы һәм бәрәкәтне дә юкка чыгара дип әйтә. Сатып аласың, алдашасың, сатасың, алдашасың, бу акчасыннан, бу товардан файдасын күрмәячәксең. Бәрәкәте булмаячак. Һәм шушы әйберең дә, акчаң да юкка чыгачак дип әйтә Пәйгамбәрбез. Манфака, юкка чыга, юк була, харап була дигән сүз. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, гөнаһ эшләү һәм бигрәк тә безнең бүгенге көндә шушы алдау, сату алу эшләгәндә алдашулар, алар һәммәсе бәрәкәтне югалта. Һәм бүген сөйлиләр, әйтәләр, рынок это двое дураков, либо кого обманут, либо кто сам обманет дип әйтәләр. Шулай бит, ул җәмәгать әлбәттә ислам диненә каршы булган әйтем. Һәм мусульман кеше сатып алганда, алу эшләгәндә, ул җәмәгать ризыкның кайдан килгәнлеген белергә тиеш, кем бирүче, кем баетучы икәнлеген белергә тиеш, һәм шуңа күрә бәрәкәте булсын дип җәмәгать аялган сүзләрдән, ялган эшләрдән җәмәгать сак булырга тиеш. Һәм шуңа күрә бәрәкәтне ялган, алдау, мәкерлек кылу, матур сүз белән адаштыру, һәммәсе дә җәмәгать бәрәкәтне бетерәләр. Ихласлылык, тугрылык, дөрестлек һәм йомшак сүз бәрәкәтне җәлеп итә. Һәм бигрәк тә инде әйткәнемчә сату алу эшләрендә. Һәм шулай үттереп, мөхтәрәм җәмәгать, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям безгә бәрәкәтне алыр өчен башка эшләрне дә өйрәтте. Һәм бер хадистә иртә белән эшләнгән эшләр бәрәкәтне җәлеп итә дип әйтелә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, минем өммәтемә иртәләрендә бәрәкәт бирелде дип әйтә. Бәрәкәт бирелде, һәм шуңа күрә кич белән иртән ятып, төне буена йөрмәскә, төне буена төрле ярамаган эшләр белән шөгыльләнеп, шулай бит вакытыңны заяга уздырмыйча, иртә белән ятып йоклап, иртә белән төнлә инде әйме, һәм иртә белән турып эшләреңне эшләү, ул җәмәгать шул вакытта Аллаһ Тәгалә эшләреңә бәрәкәт бирә. Һәм ул чынлап та шулай, менә безнең халыкта да шундый әйтем бар. Утро вечера мудренее дип әйтәләр. Шулай бит. Кич белән башың эшләми, синең эмоцияларың тулган, син моның турында уйлыйсың, башкасы турында уйлыйсың. Иртә белән уянганда башың сап-саф, чиста. Шулай бит. Нәрсә генә уйласаң да, аяк акыл белән уйлап, күреп, нәрсә эшлисең, инде үзеңчә дөрес карар кыласың. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, иртә белән эшләнгән эшләрнең файдасы, бәрәкәте бик нык сизелә. Иртә белән кайсы бер вакытларда кеше башка вакытларны эшли алмаган күп эшләрне башкарып чыга. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, менә шушы иртәләр Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйткәнчә, өммәте өчен, мусульманнар өчен бәрәкәтле кылынды, Пәйгамбәрбезнең сүзләре хак. Әгәр дә сезнең килеп чыкмый икән алай, ул җәмәгать Пәйгамбәрбездә проблема түгел, димәк бездә проблема. Димәк без дөрес кулланмыйбыз вакытыбызны иртә белән. Әмма ләкин Пәйгамбәрбезнең әйткән сүзләре хаклык һәм ул берничек тә дөрес булмаган сүз кебек була алмый. Шулай ук Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям икенче хадисендә әйтә, әгәр сез Аллаһка чын тәвәккәллек белән таянсагыз, Аллаһ сезне кошларны ризыкландырган кебек ризыкландырыр иде. Кошлар иртән ач килеш уяларыннан чыгып китәләр һәм кичләрен туйган рәвештә уяларына кире кайталар дип әйтә Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям. Димәк, эшләреңдә зур бәрәкәт булуын теләсәң, эшләреңне кичкә калдырма, иртәнге якта эшлә һәм Аллаһ Раббыбызга тәвәккәллек кыл. Аллаһ Раббыбызга таян һәм бары тик Аллаһтан гына ярдәмен көт. Һәм шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, икенче бәрәкәткә китерүче тагын бер сәбәп
ул җәмәгать Аллаһ Раббыбызга ялварып дуга кылу. Ялварып сорау. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям мондый дуга кыла иде. Аллаһумма барик лана фи асма'ина ва абсарина ва кулубина ва азваҗина ва зурриятина ва туб алейна иннака антат таувабур рахим. Һәм ул дуганың мәгънәсе: эй Аллаһ, безгә ишетүче колакларыбыз, күрүче күзләребез, калепләребез, гаиләләребез, балаларыбыз бәрәкәтен бирсәң иде. Һәм дә тәүбәләрне кабул итсәң иде. Дөрестлектә син тәүбәләрне кабул итүче һәм шәфкать ияседер дигән дуга. Һәм шуңа күрә бу галәмнәр арасында иң хәерле мәхлук, иң хәерле кеше Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям үзе өчен дә, якыннары, гаиләсе, балалары һәм башка бар нәрсә өчен бәрәкәт сорап дуга кыла иде. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, без дә шушы үрнәккә ияреп дуга кылырга һәм бәрәкәт сорарга тиешбез. Шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, бәрәкәтнең бар урыннары, бәрәкәтнең бар вакытлары һәм иң бәрәкәтле вакытлар нинди дип сорасагыз, ул әлбәттә Рамазан ае. Ул әлбәттә Рамазан ае һәм бигрәк тә Кадер кичәсе. Ул кичәдә, ул айда эшләнгән изгелек бермә-бер арта. Һәм Аллаһ Раббыбыз кешеләрне җәһәннәм утыннан азат итә. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, иң бәрәкәтле вакытлар. Инде иң бәрәкәтле җирләр ниндиләр дип сорасагыз, ул әлбәттә Мәккә тирәли булган Мәсҗидул Харам урыны бәрәкәтле урын дип әйтелә. Менә шул җәмәгать, ул урын Аллаһ Раббыбызның иң сөйкемле, иң яраткан урыны булып тора. Һәм шулай ук Кудс шәһәрендә, бүгенге көндә аны Иерусалим дип атыйлар, Акса мәчете. Аллаһ Раббыбыз ул Акса мәчетендә Исра сүрәсенең 1-нче аятында әйтә: "Аллази баракна хауlahu" дип әйтә. Һәм Акса мәчете кайсысының якын урыннарын без бәрәкәтле кылдык дип әйтә Аллаһ Тәгалә Раббыбыз. Һәм шуңа күрә бу урыннар бәрәкәтле урыннар булып санала. Һәм шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, мәчетләр, гомум мәчетләр, бөтен мәчетләр, алар бәрәкәтле урыннар. Чөнки Аллаһ Тәгаләгә иң яраткан, иң якын булган җирдәге урыннар мәчетләре дип әйтә Пәйгамбәрбез бер хадисендә. Һәм шуңа күрә кайсы бер кешеләр мәчеткә килеп җәмәгать белән намаз укыйлар, җомганы килеп тыңлыйлар, җомга башкаралар, яки килеп сабак укыйлар, дәрес укыйлар, өйрәнәләр һәм башка төрле изге юлларда мәчетне кулланалар. Әлбәттә җәмәгать бу бәрәкәтне китерүче сәбәпләрнең берсе. Һәм хәтта бер вакытны bir кардәш сөйли, бик каты авыр хәле менән булды. Бер вакытны инде бик зур бурычларга чумып, бурычын кайтармыйча йөргән бик озак итте. Һәм көннәрдән бер көнне килеп сорадылар, инде бүген кайтарасыңмы, инде юкмы дигәч, бу кайгырып мәчеткә керә. Шул хәтле кайгырган, инде тилмергән хәлдә килеп, бер кеше дә юк, беркем дә күрми. То есть показуха белән шөгыльләнергә бер ни дә юк, бер сәбәп тә юк. Килеп утырдым дип әйтә. Һәм бөтен ихласлыгым белән дип әйтә, Аллаһ Раббыбызга дуга кылдым дип әйтә мәчеттә ди. Я Аллаһ, шушы хәлемне минем яхшыртсаң иде. Я Аллаһ, бурычымнан котылырга насип әйләсәң иде дип, чын ихластан дуга кылдым дип әйтә. Шул ук кичне дип әйтә, бурычымны кайтарырга Аллаһ Тәгалә мөмкинчелек бирде дип әйтә. Шул ук кичне. Һәм шуңа күрә мондый мисаллар бик күп мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә Аллаһ Раббыбызның мәчетләре, Аллаһ Раббыбызның йортлары, мәчетләр, шулай бит, без җәмәгать аларга бәйле булыйк. Һәм Пәйгамбәрбез дә бер хадисендә әйтә, кыямәт көнендә Аллаһ барлыкка китергән күләгә астында дәрәҗәле, мәртәбәле урында кемнәр булырлар? Кемнәрнең ди йөрәкләре мәчетләр белән бәйләнгән, кемнәрнең йөрәкләре мәчеткә инде ияләнгән, менә шул кешеләр җәмәгать булырлар Аллаһ Тәгалә Раббыбызның барлыкка китергән күләгәсе арасында. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә һәммәбезгә дә мәчетләрне яраттырса иде. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, соңгы сүземдә әйтәсем килә, Аллаһтан гына килүче бәрәкәтне гөнаһлар белән, гайбәт сүзләр белән, сүз йөртүләр белән бетермәгез. Урлашу, кеше хакына керү белән юкка чыгармагыз. Бәрәкәтне бары тик Аллаһ Тәгаләдән генә сорагыз, чөнки бүтән беркем дә, бер нәрсә дә бәрәкәтне бирә алмый, илля мәгәр Аллаһ Тәгалә Раббыбыз гына бәрәкәтне бирәдер.
Аллаһ Раббыбыз гаиләләребезне, балаларыбызны, эшләребезне, мал-мөлкәтләребезне бәрәкәтле кылса иде, гөнаһларыбызны ярлыкап, бу дөньяда яшәүләребезне дә күркәм кылса иде. Амин. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.